Район башлыгының хезмәт коллективларында очрашулары дәвам итә. 21 гыйнварда Разиф Кәримов шикәр заводы һәм Зәй элеваторы ширкәте хезмәт коллективлары белән очрашып, узган елга нәтиҗә ясады, 2021 елга бурычлар билгеләде. Шикәр заводы эшчәнлеге, яңа максатлар, агымдагы елга бурычлар турында Агрокөч генераль директорының Зәй шикәре акционерлык җәмгыяте эшчәнлеге мәсьәләләре буенча урынбасары Антон Трошин сөйләде. Бүгенге көндә заводта шикәр кайнату сезоны дәвам итә. Шимал эшкәртү куәте тәүлегенә 6500 тоннага җитә. Сезон башыннан бирле 1 миллион 172 621 тонна тотлы тамыразык эшкәртелде. 183 мең тоннадан артык шикәр, 45 177 тонна миласы, 53 202 тонна гранулы жом җитештерелде, ди Антон Трошин. Агрокөч акционерлык җәмгыяте генераль директорының Зәй элеваторы ширкәте мәсьәләләре буенча урынбасары Газинур Әмиров элеваторда ашлык кабул итү, киптерү, чистарту, саклау, сату турында бәян итеп, предприятиенең 2021 елга бурычларын атады. Разиф Кәримов предприятие хезмәткәрләрен районның икътисади үсеше, быел гамәлгә ашырылачак планнар һәм проектлар белән таныштырды. Очрашуга йомгак ясап, предприятиеләрне алга таба үстерү, экологик мәсьәләләр буенча технологияләрне көчәйтү буенча киңәшләрен бирде. Коллективларга уңышлы эшләренә рәхмәт белдерде. Шикәр заводы коллективына сезонны уңышлы тәмамлауларын теләде.